Роберт Әхмәтжанов «Солдатлар». Озатып вокзаллар каршында маңгайдан үттеләр аналар. Тузанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар кирделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга, күпләре түренеп шинелга, калдылар еракта йокларга. Балалар, торыгыз, балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тормыйлар балалар, Иделдә һәм Дунай ярында. Уятма, йокласын син ана, ойларны, елларны санап бар. Күңелдә һаман яшь, гел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Ана ул йокламый, сабые юрганы ачса да уяна. Аналар йөрәге шикелле, мәйданда мәңгелек ут яна. Аналар йөрәге шикелле, ут яна, уйлана, талпына. Аналар хәтере шикелле, җил йөри, курганнар